Иминлек телим сезгә, хөрмәтле дуслар. Бүген мин сезгә Аллаһы өнәмәгән юл турында сөйләргә телим. Бу юл җиңел, капкасы да киң һәм күпләр шул капкадан керәләр. Ләкин бу юл һәлакәткә илтә, дип кисәтә Изге Инҗил. Бу киң юлны Аллаһы ничегрәк тасвирлый һәм кемнәр шул юлдан баралар, хәзер шул турыда Изге Язмаларга нигезләнеп фикер йөртик. Киң юл, ул гөнаһ юлы. Гөнаһлы табигатебез аркасында тумыштан ук бара торган барча кешеләрнең юлы. Кеше туу белән үк шушы юлга баса, чөнки адәм үз йортын шушы киң юл янына салган. Без гөнаһлы табигатебез аркасында бу юлны бик тиз табабыз һәм дәверләр буе шушы юлдан баручы миллиардлаган кешеләргә туу белән үк кушылабыз. Давыт пәйгамбәр яза: Менә мин анамда яралганда ук гөнаһлы, һәм анам мине гөнаһлы көе тудырган шул. Ә Сөләйман пәйгамбәр болай ди: Гөнаһ кылучыларның сукмагы кәкре, алар шул кәкре сукмакларында адашып йөриләр. Киң юл ул тән һәм җан ләззәтләренә бирелеп, ваемсыз яшәүчеләр юлы. Амос пәйгамбәр аша Аллаһы кешеләрне кисәтә. Ваемсыз яшәүчеләр, кайгы сезгә! Үзегезне имин санаучылар, кайгы сезгә! Сез фил сөяге белән бизәлгән ятакларда ятасыз, түшәкләрегездә назланасыз. Көтүдәге иң яхшы бәрән ите, утлаудагы иң симез бозау ите белән тукланасыз. Үзегезне Давыт сыман оста уйнаучы күреп, лира чиртеп, төрле көй чыгарып утырасыз. Сез касә-касә шәраб эчәсез, хушбуйның иң гүзәлен ягынасыз. Әмма Йосыф токымы өстенә төшәсе бәлагә көенмисез. Менә шуларның барысы өчен сез беренчеләрдән булып әсир китәрсез. Назлыларның хушланып утыруы шулай тәмам булыр. Киң юл, үзенә ышанганнарның юлы, үз белдеклелек юлы. Һәркем ничек кирәк тапса, шулай эшли. Җитмәсә, дин остазлары да кешеләрне, Алланың исемен телеңнән төшермәсәң, белгәнеңне укысаң, хәер-садакалар биреп торсаң, кешеләргә булдыра алганча игелек кылсаң, сине Алла үзенең хозурына алмый калмас, дип тынычландырып торалар. Ләкин Раббы аларга үзенең сүзе аша болай ди: Корбан итеп үгез суючылар исә кеше үтерүчегә, бәрән чалучылар эт муенын сындырган кешегә тиң. Икмәк бүләге тәкъдим итүчеләр корбанга дуңгыз каны китерүче белән, хуш исле сумала майлар көйрәтүчеләр потка табынучы белән бердер. Үз юлларын алар үзләре сайлаганнар. Үзләренең җирәнгеч нәрсәләреннән рәхәтлек табалар. Мин дә үз юлымны сайлыйм, аларны җәзага тартам, котларын алырлык нәрсәләр җибәрәм, чөнки мин чакырганда һичкем җавап бирмәде, мин дәшкәндә һичкем тыңламады. Алар минем күз алдымда явыз гамәлләр кылдылар, мин өнәмәгән юлны сайладылар. Мин сезнең нәсел варисларыгызны җәзалармын. Бәйрәмнәрдә сез китергән корбаннарның тизәген битегезгә сылармын һәм сезне шул кыяфәттә тирес өеменә чыгарып ыргытырлар, ди Аллаһы, корбаннар китереп Раббыга ярыйбыз дип уйлаучыларга. Киң юл ул шулай ук дини кагыйдәләр, гореф-гадәтләр, йола һәм кешеләр уйлап чыгарган төрле кануннар үтәргә тырышып яшәүчеләр юлы. Дин тотып һәм шәригать кануннарын үтәргә тырышып яшәү бу бит бик яхшы, андый кешеләр изге, тәкъва, Аллаһыга яраулы, диярләр мөгаен күпләр. Ләкин Алла алай дими. Ишәгыя пигамбәр аша Раббы менә нәрсә ди: Бу халык мине телдә генә хөрмәт итә, ә йөрәге миннән ерак. Миңа табынулары бушка, алар кеше уйлап чыгарган кагыйдәләргә өйрәтәләр. Әлеге дин әһелләре мәҗлесләрдә иң түрдә, гыйбадәтханәләрдә дәрәҗәле урыннарда утырырга яраталар. Майданнарда үзләрен ихтирам белән сәламләүне һәм кешеләрнең аларны остаз дип атауларын яраталар. Нәрсә генә эшләсәләр дә, аны кешеләр күрсен дип эшлиләр. Сәдака биргәннәрен, корбан чалганнарын, ураза тотуларын башкаларның да белүләрен һәм аларны мактауларын яраталар. Үзләрен күп белемле итеп күрсәтү өчен табыннарда, мәет җыештырганда яки төрле дини бәйрәмнәр вакытында йолалар һәм кешеләр уйлап чыгарган гореф-гадәтләрне үтиләр, озын-озак итеп догалар кылалар. Кигән киемнәре белән Алла исемен телләреннән төшермәүләре, ятланган догаларын һәркайда сөйләп, үзләрен күрсәтергә тырышулары белән аерылып торырга яраталар. Үзләре кебек дин тотмаучыларга өстән караулары аларның сөйләмнәрендә, үз-үзләрен тотышында еш чагыла. Мондый кешеләр үзләренең барлык юлларын пакь дип уйлыйлар. Ләкин әлеге дин тотучылар турында Аллаһы менә нәрсә ди: Кайгы сезгә, канун белгечләре һәм фарисейләр, икейөзлеләр! Сез кешеләргә күкләр патшалыгын бикләп куясыз, үзегез дә кермисез, керергә теләүчеләрне дә керттермисез. Сез тере Аллаһының, күкләр хуҗасы Раббының сүзләрен бозасыз. Сез Агартылган төрбәләр кебек, тыштан алар матур булып күренәләр, ә эчләре исә мәет сөякләре һәм төрле шакшылык белән тулы. Сез дә шулай ук, тыштан кешеләргә тәкъва булып күренәсез, ә эчегез тулы икейөзлелек һәм канунсызлык. Сез, еланнар һәм елан токымы! Сез җәһәннәм хөкеменнән ничек качарга уйлыйсыз? Шуңа күрә мин сезгә пәйгамбәрләрне, акыл ияләрен һәм канун белгечләрен җибәрәм. Берәүләрен сез үтерерсез, хачка кадакларсыз, башкаларын гыйбадәтханәләрдә камчылатып, шәһәрдән шәһәргә куарсыз. Шулай итеп, бөтен тәкъваларның җирдә түгелгән каны башыгызга төшәчәк. Мондый ялган пигамбәрләрне Гайсә танырга өйрәтә. Яныгызга сарык тиресе ябынып килүче ялган пигамбәрләрдән сакланыгыз. Тире ябынган ерткыч бүреләр алар. Сез аларны җимешләренә карап танырсыз. Күгәм куагыннан йөзем, тигәнәктән инҗир җыялармыни? Менә шулай, яхшы агач яхшы җимеш бирә, ә начар агач начар җимеш бирә. Яхшы агач начар җимеш бирә алмый, һәм начар агач яхшы җимеш бирә алмый. Яхшы җимеш бирми торган һәр агачны кисеп, утка ташлыйлар. Шулай итеп, ялган пәйгамбәрләрне җимешләренә карап танырсыз. Бу киң юл, адашу һәм кешеләрне дә адаштыру юлы. Киң юл ул, кешеләр хуплый торган юл. Бу юлдан баручыларны эзәрлекләмиләр, Дөнья да, шайтан да аларга каршы килми. Киресенчә, күп кешеләр шул икейөзле дин әһелләрен өйләренә чакырып, аш табыннары әзерлиләр, догалар укыталар, аларны хөрмәтлиләр, аларга хәерләр бирәләр. Нишләп кешеләр һәлакәткә илтүче ялган юлга өйрәтүче дин әһелләрен хуплыйлар соң? Чөнки алар Үзләре дә шундый ук ялган яратучылар. Әлеге адаштыручылар артыннан кешеләр үзләре теләп баралар бит. Чөнки бу ялганчыларның өйрәтүләре һәм кылган догалары Аллаһыны ихлас эзләргә теләмәүчеләрнең вөҗданнарын тынычландыра. Мул сый-хөрмәтләре, юмарт тараткан хәерләре, динилекләре өчен кешеләр алдында макталу Аларның тәкәбер күңелләрен иркәли, аларны үлем йокысында изрәтә. Аллаһының Гайсә аша биргән мәрхәмәт һәм хаклык юлына килергә, гөнаһларын калдырып тәүбә итәргә теләмәгәнгә, алар шул сукыр дин әһелләре өйрәткән юлны сайлаганнар. Аларга шулай ошый. Алар һәлакәткә баралар, чөнки үзләрен коткара алырдай хакыйкатьне яратудан баш тарттылар. Ирмия пигамбәр алар турында болай ди, Бу халык нигә һаман шулай адашып йөри соң? Нигә гел ялгыша, адашып йөри? Алар ялганга бик нык ябышканнар, һич кенә дә кире кайтырга теләмиләр. Алар дөресен сөйләмиләр. Һәркем сугышка ташланган ат кебек үз юлыннан чаба. Әгәр бу сукыр җитәкчеләр һәм алар артыннан иярүчеләр Раббыдан курку һәм аны хөрмәт итү юлына борылмасалар, Үзләре сайлаган юллары һәм ниятләренең ачы җимешен татырлар. Чөнки томаналарның дуамал кирелеге, акылсызларның ваемсызлыгы аларның үзләрен һәлакәткә илтәчәк, дип кисәтә Изге Язмалар. Ходай насыйп итсә, киләсе чыгышымда һәртөрле ялганнан ирекле итүче хакыйкать турында сөйләргә телим. Милләттәшләрем, Раббының ачы каһәре, аның ярсулы көне өстегезгә ябырылганчы, Раббыны эзләгез. Һәрберегез начар юлыгыздан кире кайтыгыз, юлларыгызны вә гамәлләрегезне төзәтегез. Гайсә аша Аллаһының мәрхәмәтен сорагыз. Гайсә бүген дә үзенә ихлас ялваручыларны гөнаһларыннан коткара һәм аларга мәңгелек тормыш бирә. Амин.